Лайышта «У войны не женское лицо» социаль-гуманитар проектының икенче этабына йомгак ясалды. Мәрхәмәт, милосердие хатын-кыз депутаттар берләшмәсенең проекты тыл хезмәтчәннәренә багышлана. Ветераннар исемнәрен мәңгеләштерүне максат иткәннәр тулырак киләсе язмада. Депутат хатын-кызлар әлеге проектны башлап җибәргәндә шул кадәр киң колач алыр дип уйламаганнар да. Каһарманнарның онытылмас тарихы, гыйбрәтле язмышлары белән яңа буын, оныклары кызыксына. Иратлар белән бер рәттән иңгә иң торып, сугыш елларында җиңү яулашкан хатын-кызлар турындагы истәлекләрне яңарталар. Түбән Кама, Чаллы шәһәрләре, Аксубай, Минзәлә, башка районнар активистлары буыннар бәйләнеше турындагы стендларны күрсәтте. Ә яшь буын вәкилләренә тере тыл ветераннары белән аралашу кабат данлы юллар сәхифәләрен актарырга булышты. Ышандыр гына гәүдәле, мөлаим йөзле Хәдичә Ягуповага 94 яшь, сугыш башланганда аңа 14 яшь була. Ул яшьтән эшләрдә тотындык инде, без кая кушалар шунда эшләдек. Печән чаптык, уракта урдык. Безгә бәбиләгәчтә җаллар булмады, ашарга булмады, кияргә булмады. Баржылар тияргә җөрдек. Носилка белән җулларга ташлар ташыдык. Кая кушалар шунда инде. Абыем сугышта үлеп калды. Хәдичә әбинең 5 баласы, 5 оныгы бар. Хәзер кадер хөрмәттә яши. Оныкларына үзенең кайгы хәсрәтләрдән торган авыр язмышы, сугыш китергән афәтләр турында сөйли. Тынычлыкның, яшәү кадерен белергә өнди. Сәхнәдән сугыш чорына багышланган җырларны тыңлаганда да ветеранның күзләре яшьләнде. Безнең районда 208 тыл хезмәткәрләре яши. Кызганча каршы сугышта катнашучылар безнең бүген исән-сау түгелләр. Безнең бар узниклар категориясеннән аларга бөтен ярдәм күрсәтелә. Безнең яктан һәрбер тылда тыл хезмәткәрләренә мәктәпләр билгеләнгән, социаль работалар билгеләнгән. Алар буенча бөтен эшләрдә ярдәм итеп, аларның көндәлек тормышларында бөтен бәйрәмнәрдә игътибар биреп, бүләкләрне бирәбез, үзебез дә йөрибез. Хәбәр бәйрәмнәргә катнашабыз. Проект җитәкчесе Татьяна Ларионова сәхнәдән проектны тормышка ашыру буенча иң актив районнарны билгеләп үтте. «У войны не женское лицо» китабын тәкъдим итте. Басмада тылда җиңүне якынайткан каһарманнар турында язмалар бар. Для нашей республики, тыловой республики, роль каждой женщины, каждого ребенка, кто здесь добывал хлеб, кто здесь заменил своих мужей, отцов у станков, это тоже, конечно, великий подвиг, великий труд. Сугыш вакытында хатын-кызлар батырлыгы турында масса күләм мәгълүмат чаралары арасында үткәрелгән республика конкурсында җиңүчеләрне дә атадылар. Әлеге махсус чыгарышлар республиканың дәүләт архивына тапшырылды. Бу уңайдан Татмедиа агентлыгы һәм архив эше буенча дәүләт комитеты вәкилләре акытны имзалады. Шулай итеп, каһарман хатын-кызларның исемнәре мәңгеләштерелде. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары.